Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 13 апрель, пәнҗешәмбе көн. Бу көн тарихта ниләр белән истәлекле? Бергәләп барлык. 13 апрель көнне музыка яратучылар бөтен дөнья рок-н-ролл көнен билгеләп үтәләр. Рок-н-ролл популяр музыкаль юнәлеш. 20 гасырның 40-50 елларында барлыкка килә. Инглиз теленнән тәрҗемә иткәндә рок силкенү һәм ролл әйләнү. Һәр ел сайын 13 апрельдә Россиядә меценат һәм хәйрияче көнен билгеләп үтәләр. Бәйрәм көне Гай Цинни исемле меценатның туган көне белән бәйле. Ул танылган Рим аристократы, рәссамнар, артистлар, музыкантлар яклаучысы. Хөрмәтле телевизор караучылар, тапшыруыбызда без сезне республикабыздагы әйдәп баручы милли мәгариф учреждениеләре белән таныштырып барабыз. Бүгенге чыгарылышта без туган телдә тәрбия бирүче Казан шәһәре Яңа Савин районында урнашкан 23-нче лицей белән танышырбыз. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әзерләгән киңәйтелгән видеоязмада. Соңгы вакытларда барыбызны да борчыган бер сорау. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру, бүгенге көн уку йортларының киләчәккә ниятләнгән максатлары һәм бурычларының иң зурысы. Бу зур эш бердәм коллективның тырышлыгыннан тора. Җитәкченең үзе тирәсендә белемле, профессиональ коллективның булуы әлеге максатларны тормышка ашырырга ярдәм итә. Лицей директоры Альбина Җәүдәт кызы Шакирҗанова үзе дә үрнәк. Татарстан Республикасының атказанган укытучысы дигән мактаулы исем йөртүе, Россия мәгарифен үстерүгә армый-талмый тырышып хезмәт итүен, балаларны тәрбияләүдә зур өлеш кертүен тануның ачык дәлиле. Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме Казан шәһәре Яңа Савин районының 23-нче лицей гомуми белем муниципаль бюджет учреждениесендә булып, мәктәп тормышы белән танышып, аралашып кайтты. Безнең мәктәп 80-нче елларда ачылган. Инде 2019 елда без лицей статусын алдык. Бездә 1073 бала укый, шуның белән беррәттән 60 укытучы укыта. Шул укытучыларның 25% югары категориялы һәм 45% беренче категориялы укытучылар. Укыту эшләре, тәрбия эшләре ике телдә алып барыла, татар-рус телендә. Дөнья якты булсын өчен үз өеңә ут кабыз дип әйтәләр халкыбыз. Шуңа күрә инде без лицейда шундый принциплар белән, шундый девизлар белән эшләргә яшәргә тырышабыз. Татар халкының тәрбия тәҗрибәсен, аның мәдәниятына мөрәҗәгать итә. Соңгы вакыттагы безнең инде зур уңышларыбыз дип саныйм, ул безнең Риза Фәхретдин премиясе лауреаты. Тәрбия эшләре өчен алган безнең шундый премиябыз бар. Шуның белән беррәттән инде менә без хәзер Татарстанның яңа грантына лаек булдык. Гореф-гадәтләргә таянып, татар халкы белән ничек итеп телне үстерү турындагы проект, республика проектына катнашып, грантны алдык. Белем бирү учреждениесының төп максаты һәр балага тирәнтен белем һәм тәрбия бирү. Шул ук вакытта туган телебезне мәдәният, мәгариф, милли традициялар аша киләчәк буыннарга җиткерү, эш тәҗрибәсен башка төбәкләр белән уртаклашу. Төп эш юнәлеше татар мөхитендә үсүче балаларга татар телен тирәнтен өйрәтү. Шул ук вакытта аларны рус телендә дә камил сөйләшә белерлек һәм чит телдә дә аралаша алырлык итеп тәрбияләү дә бурыч булып тора. Лицейда тирәнтен укытыла торган берничә предметта бар. Ул безнең инглиз теле, математика дәресләре, физик дәресләре. Безнең лицейда дәрес кысаларында 4 телдә тел укытыла. Инде шуның белән беррәттән дәрестән тыш чаралар белән тагын 2 тел, испан һәм кытай телләре укытыла. Бу телләрне укыту өчен бөтен шартларда тудырылган. Тел милләтнең үзаңын билгеләүче төп күрсәткеч. Телне белү милли үзаңга ия булуның төп факторларының берсе. Татарстан Республикасының дәүләт телләре турындагы закон нигезендә татар теле һәм әдәбияты дәресләре лицейда кирәкле дәрәҗәдә укытыла. Лицейда 2 туган тел өйрәнелә, рус һәм татар теле.
Ике телдә тигез дәрәҗәдә укытыла. Әлбәттә, без инде лицейда татар теле горур яңгырасын өчен, татар рухы яшәсен өчен бөтен көчебезне дә куябыз. Дәресләр кызыклы, шул вакытта файдалы, сыйфатлы да булсын өчен без заманча технологиялар кулланабыз. Яңа китап, журналлар белән китапханәне баетып торабыз. Яңартылган дәүләт белем бирү стандартлары таләбе буенча укыту процессында текст белән, мәгълүмат белән эшли белергә өйрәтү, функциональ белемлелекне үстерү алгы планга чыга, мөһим урын ала. Дәресләрдә текстларны аңлап уку өстендә зур эш алып барабыз. Критик фикерләүне үстерү технологияларын кулланып, укучыларда функциональ белемлелекне үстерәбез. Татар милли мәктәбендә укыту өчен уку әсбаплары һәм дәресләр бик кирәк. Ник дигән вакытта, менә үземнең төзегән хезмәтләрем буенча әйтә алам, әйләнеп тирә дөнья ул элек вакытта Плешаков, Новицкий авторлыгында бара иде. Шуннан соң мин алар белән киңәшкәннән соң, үзебезнең татар милли гореф-гадәтләрен, традицияләрен һәм үзебезнең милли шәхесләрне, үзебезнең динне менә бу уку дәресләренә кертү турында сөйләштем. Шулай итеп, әйләнә тирә дөнья хәзер вакытта безнең татар мәктәпләрендә укытыла. Лицейның үз эш системасы бар. Шуның нигезендә беренче сыйныфтан башлап укыту һәм тәрбия эшләре югары сыйныфларга кадәр даими алып барыла. Соңгы елларда без лицей коллективы белән функциональ белемлелекне үстерү максаты белән байтак кына эшләр алып барабыз. Монда инде шуның нәтиҗәсе буларак без республика һәм шәһәр күләмендә терәк мәктәп булып саналабыз. Шуңа күрә без конференцияларны, семинарларны үткәреп, үзебезнең тәҗрибәбез белән уртаклашабыз. Лицейның зур проектлары бар, 3 төрле юнәлештә эшлибез. Шуларның берсе укытучылар белән эшләү, икенчесе укучылар белән эшләү, өченчесе әти-әни белән эшләү була. Нинди генә йомыш, нинди генә үтенеч булса, нинди үтенечләр белән мөрәҗәгать итсәк тә, безнең әти-әниләр һәрвакыт ярдәм кулы сузалар. Безнең мәктәп эчендә бик күп вакыт табалар. Ачык ишекләр көне дигән традицион очрашулар бар. Әти-әниләр килеп, балалар белән бергә мәктәпкә килеп, алар инде балалар белән дәресләрдә утырып катнашып утыралар. 3 ел дәвамында без татар телендә текстлар һәм биремнәр базасын туплау өстендә зур эш алып барабыз. Без бу текстларны һәм биремнәрне төрле чыганаклардан эзлибез. Рус теленә тәрҗемә итәбез, үзебез дә төзибез. Татар телендә фикер йөртү, татар телен үстерү бу дәрес кысаларында гына алып барылмый. Татар теле дәресләрендә генә түгел, башка предмет кысаларында да дәвам ителә. Ягъни безнең мәктәптә ике телне дә камил белүче укытучылар шактый. Алар үз дәресләрен билингваль, полилингваль укыту технологияларын кулланып үткәрәләр. Ягъни балалар туган телне, татар телен башка фән кысаларында да үстерәләр һәм татар телендә фикер алырга өйрәнәләр. Булай укытуның нәтиҗәсен без күрәбез. Бу шәһәр предмет олимпиадаларында безнең укучыларыбыз призлы урыннар алып кайталар. Бу безнең өчен бик зур күрсәткеч. Инде хәзерге вакытта цифровизация заманында без инде күп кенә бу юнәлештә эшләр алып барабыз. Лицейбызда эчке локаль шелтәр бар. Шуңа күрә бөтен документлар, бөтен дәрес планнары, дәрестән тыш чаралар барса да алар шунда. Төрле бәйгеләрдә катнашып грантка ия булу, тәрбия һәм белем бирү процессын сыйфатлы башкаруга этәргеч, матди яктан зур ярдәм бирә, горурлык хисе уята, җаваплылык өсти, төпле һәм милли рухлы шәхес тәрбияләүгә максат булып тора. Татар теленә хөрмәт, кызыксыну хисләре тәрбияләү, телне үзләштерүгә теләк булдыру өстендә барлык укытучылар, тәрбиячеләр дә җитди эш алып бара. Лицейда әлбәттә туган телне өйрәнү, гариза язып киләләр балалар. Аның татар телен сайлаган татар телен укый, рус телен сайлаганы рус телен укый. Бездә тәрбия класслары да бар, татар класслары бар. Һәр бала лицейда я ул тәрбия ала татар телендә, я булмаса ул белем ала татар телендә. Без инде моңа бөтен көчебезне куябыз. Балалар иш телдә минем фәннәрне өйрәнеп килә. İngiliz, Rus һәм татар телендә. Бу инде тел байлыгын гына да түгел, белемнәрне генә дә түгел. Бу фикер алып баруны байтадыр. Минем үземнең классымда татар телен 100% өйрәнә.
5 класстан алып, менә инде быел 11-не бетерәбез. Чыгарылыш елы бер әти әнинеңдә юк дигән сүзе булмады. Татар теле һәм әдәбияты дәресләрендә укучыларны милли рухта тәрбияләү һәм фән белән кызыксындыру өчен тырышам. 5-6 сыйныф укучылары алар телене уен аша өйрәнергә ярата. Аларга шулай кызык. Шуңа күрә дәресләремдә уен технологиялар, җырлар, видео материаллар кулланырга тырышам. Балаларның сөйләм телен үстерүдә аларның ярдәме бик зур. Беребезгә дә сер түгел. Хәзерге заман балалары китап укырга бик яратмый. Татар төркемнәрендә күренекле язучыларыбызның күләмле әсәрләрен укырга кирәк. Шунлыктан без китапларга рекламалар ясыйбыз. Балалар үзләре укыган әсәрләргә буктрейлерлар ясыйлар, башкаларга аларны тәкъдим итәләр һәм шуның буенча аралашалар, фикер алышалар. Шулай итеп алар бер-берсен китап укырга җәлеп итәләр. Укучыларым белән күп төрле конференцияларда, бәйгеләрдә катнашабыз. Безнең укучыларыбыз бик иҗади, актив, тырышлар. Алар үзләре театрларга йөргәндә дә, үзләре сәхнәдә чыгыш ясарга да яраталар. Укучыларыбыз белән без сәйяр театр коллективлары бәйгесендә катнашып лауреат исеме алдык. Республика күләмендә уздырылган Казан куиз бәйгесендә дә безнең укучыларыбыз җиңүчеләрдән булдылар. Исәнмесез, кадерле дуслар. Родной язык, он как родник, журчит, сверкает, серебрится. Лицей базасында күп еллар дәвамында 12-нче балалар музыка хореография мәктәбе, инструменталь, вокал һәм хореография бүлеге, айкидо, баскетбол, футбол, спорт туризмы секцияләре уңышлы эшләп килә. Лицейда барысы 42 түгәрәк эшли. Аларның татар телендә алып барыла торган түгәрәкләрнең дә төп максаты татар телен үстерү, балаларны татар культурасына җәлеп итү, татар сәнгатенә мәхәббәт тәрбияләү. Лицей дәресләрдән соң бушап калмый, түгәрәкләр гөрләп эшләп тора. Балалар дәресләрдән соң шушы түгәрәкләргә таралалар, анда үзләренең эшләрен дәвам итәләр. Бу эшнең дә нәтиҗәсе булып, алар республика, шәһәр күләмендә бәйгеләргә, конкурсларга, конференцияларга ел дәвамында йөриләр. Бездә барлык чаралар, бәйрәмнәр 2 телдә алып барыла. Инде матур традициягә әйләнгән бәйрәм чараларыбыз да шактый. Бу бөтен дөнья туган телләр көне, бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көне 26 апрельдә үткәрелә. Герой шагыйрь Муса Җәлил туган көне февральдә үткәрелә торган бәйрәм. Бу бәйрәмнәрдә барлык балалар да катнаша. Чөнки ул бер көнлек кенә бәйрәм түгел, бу атна буе бара торган чаралар. Балаларыбыз Йылдыз Шәрәпова шигырь сөйләүчеләр конкурсында, Сәйяр театр фестивалендә, Шәрәф Мәдәрис исемендәге яшь тәрҗемәчеләр бәйгесендә бик актив катнашалар. Алар бу бәйгеләрне көтеп алалар, үзләре теләк белдерәләр. Менә шунда барып призлы урыннар алып кайталар. Бу эштә татар теле укытучылары һәм инглиз теле укытучылары, башка предмет укытучылары да катнаша. Бергәләшеп, кулга-кул тотынышып, балаларны әзерлибез. Шәһәр күләм проектлары, сөйлә, хәрәкәттә бәрәкәт, без алардан да читтә калмыйбыз. Без анда актив катнашабыз. Балаларыбызны кайда нинди мөмкинлек бар, нинди бәйгеләр, конференциялар барсында да катнашырга, алар алдында зур мөмкинлекләр ачарга тырышабыз. Безнең мәктәптә дә кызлар өчен кул эшләре түгәрәге эшләп килә. Укучылар белән нәфис кул эшләре башкарабыз. Киез башмаклар бәйлибез, кул яулыклар, сөлгеләр чигәбез. Энә казагыч үзләренә курчакка киемнәр тегәләр. Тегү барышында балаларга бик нык тырышырга, энә тотарга, сапларга, тигез итеп кисәргә, җипне төйнәргә, туры итеп тегәргә туры килә. Алар белән бергәләшеп эшләү, кирәк вакытта киңәш белән ярдәм итү, балаларның кечкенә генә уңышларына да сөенү, иң яхшы сыйфатларны тәрбияләргә ярдәм итәбез. Лицейда сугышчан дан музее эшли. Музей активистлары лицей кунаклары өчен экскурсиялар үткәрәләр. Ул 3 телдә уза: рус, татар, инглиз. Бүген буыннар хәтере проблемасы аеруча актуаль. Мәктәп музееның төп эшчәнлек юнәлешләренең берсе эзләү, тикшеренү эшчәнлеге. Җиңү көненә традицион бәйрәмнәр, батырлык дәресләре, хәтер китабы, бүләк итү көннәре, Бөек Ватан сугышына багышланган шәһәр викториналарында, бәйгеләрдә катнашу. Булар барысы да Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның туган як тарихы, гырыф-гадәтләре һәм мәдәниятлары өлкәсендә укучыларның кызыксынуын һәм белемнәрен арттыра. Музейдагы һәр очрашу балаларга Татарстан улларының Бөек Ватан сугышындагы җиңүгә керткән өлешләре турында сөйләп кенә калмый, аның тарихи экспозициясын яңадан яңа материаллар белән тулыландыра.
Бүгінгі көн хәрби бәрелешләр геройлары материаллары белән бәйләп алып барыла. Безнең мәктәбебездә музей эшләп килә. Ул 96-нчы укчы дивизиясының җиңү даны исемен йөртә. Безнең менә әлеге музейны оештыруда шушы дивизияның командиры Фатих Булатов йөргән беренчеләрдән булып, һәм әлеге дивизия 2-нче дәрәҗә Суворов ордены белән бүләкләнгән була. Бу музейны оештырганда Фатих Булатов кына түгел, бик күп кенә ветераннар, әлеге дивизияда сугышкан сугышчылар, безнең укучыларыбыз, әтиәниләр, гомумән кем булдыра ала, шул үзеннән ярдәм күрсәтергә тырышты. Менә экспонатлар арасында бик күп кенә безнең укучыларыбыз тарафыннан табылган материаллар, алар изләнү эшләре алып бардылар. Истобарлар булып йөрделәр. Һәм алар сугышчыларның граната калдыкларын, язган хатларын, һәм башка бик күп кенә экспонатлар туплап музейга кайтардылар. Музейда барлыгы 300 экспонат исәпләнә. Шуларның 200 инде төп нөсхәләр. Музей 2 этажда урнашкан. Аның 80 квадрат метр мәйданы. Һәм шушы 2 этажда Фатих Булатовның шәхси әйберләре бар. Танылган полководецларның сурәтләре, солдатларның фоторәсемнәре урнаштырылган. Музей безнең балаларны патриотик рухта тәрбияләүгә бик зур өлеш кертә, бик зур ярдәм итә. Беренче сыйныфка кабул ителгән вакытта иң беренче әле мәктәпкә укулар башланганчы алар музейга киләләр ата-аналары белән. Һәм музейны яхшылап танышалар музей белән. Без аларны музей белән таныштырабыз. Безнең батырларыбыз белән таныштырабыз. Безнең ирекне яклап калган солдатлар белән таныштырабыз. Һәм бүгенге көн белән бәйлибез шушын. Шуннан башлыйлар укуны. Аларның әти-әниләре дә музейны күрә. Шушы районда яшәүче кешеләр еш кына һәм Татарстаныбызга, республикабызга килгән кунакларда музейда булып китәләр. Татарстанның милли музее белән, Бөек Ватан сугышы музей мемориалы белән дә элемтәдә тора. Без алар белән бергәлектә эш алып барабыз. Соңгы елларда профориентация модуле лицей өчен аеруча актуальлек ала. Федераль Казан дәүләт энергетика университеты белән берлектә шул исәптән лицей мәйданчыгын һәм университет компетенция үзәген кулланып, йорт электр системалары һәм җиһазлары, электромонтаж хезмәтен үзләштерү программасы буенча һөнәри белем ала. Робототехника, электротехника буенча конструкторлар сатып алынган, конструкцияләү, программалаштыру, моделләштерү һәм схема техникасын үз эченә алган гамәли юнәлешле дәресләр укучыларны яңа белемнәр алырга һәм инженерлык эшчәнлеге өчен кирәкле күнекмәләр булдырырга дәртләндерә. Без инде Энергоуниверситет белән мәсәлән бик тыгыз элемтәдә торабыз. Аена 2 мәртәбә балалар анда барып белемнәр алалар. Монтажлык һөнәре, ут үткәртү һөнәрләрен балалар алар дипломнар алып чыгалар. Бу эшләрне үзең генә башкарып булмый. Бүтән барыбыз эшләребез дә инде башлана Мәгариф министрлыгыннан, аннан чыккан бурычларны без үтәргә тырышабыз. Шуның белән беррәттән үзебезнең шәһәр күләмендәге идарә итү оешмалары белән тыгыз телемтәдә торабыз. Бергәләп зур эшләр башкарабыз. Алдагы елларда шундый дуслыкта эшләргә, балаларны тәрбияләргә бергәләп яңадан яңа уңышларга ирешергә насыйп булсын Ходай. Бүген мәгариф оешмаларының эшчәнлеге Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының норматив хокукый актларына нигезләнә. Россия Федерациясының милли мәгариф сәясәт концепциясе телләрне, гореф-гадәтләрне саклау, татар халкының мәдәниятын үстерүгә йөз тотып төзелгән республика һәм шәһәр программалары милли мәгарифне үстерүгә, аның тагы да югарырак баскычка күтәрелүенә зур өтәргеч ясый. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Иртәнге сәгать 9-да Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телевидениесе әзерләгән милли тапшыруларны карарга онытмагыз.